Hürmetli radyo dinləyicilər, hazır biz sizin ixtibarga ataqlı yazışı Galimjan İbrahimovның Kütüşçiler degan əsəri boyunca işlənən radio kompozisiya təqdim etəmiz. Əsər көрнекле артистларыбыз Вера Минкина белән Шавкат Биктимер укуында яңгырый. Мин түбәннән, тормышның төбеннән күтәрелдем. Атам көтүче иде. Озын буйлы, киң маңгайлы карт. Исеме Әптірәш. Анамны хәтерли алмыйм. Минем гомерем яшь ярымга җитмәстән элек аны кабер алган. Ул белмим бик матур, белмим бик изге булган, ни дә булса бар. Аны һәммә кеше яхшы исем белән яд итә. Бик күпләр аны күз яшы белән сагынып сөйлиләр. Әтидән әнкәй турында берничә мәртәбә сорашып баккан идем. Ул җавап бирмәде. Безнең әти шулай һәр вакыт аз сүзле, авыр кузгалышлы бер адам иде. Тик үзем бераз үсеп, киң дөньяга катыша башлагач кына читләрдән ишетеп, әнинең фаҗиги матур хаятын зиһендә бер кадәр сурәтли ала торган булдым. Ләкин бу сурәт томанлы һәм ярым караңгы иде. Ул зур тау артындагы куе караңгы урман эчендә ялгыз йөртеп яши торган алпавытның бердән бер кызы булганмы? Әти егет чагындаларда хезмәт итеп, шунда яратышканнар да, таң вакытларында су буендагы бакчада очраша, серләшә торган булганнармы? Соңра бай сизенеп, аларның икесен дә йортыннан куганмы, белмим. Тагы нидер шуңа охшаш хәлләр сөйлиләр иде. Мин буларны күп ишеттем. Ләкин башыма һичбер төрле сыйдыра алмый идем. Урман диләрме? Андагы ялгыз картның кызын сагыналармы? Аның минем әти белән таң алдында серләшеп, каядыр качуларын сөйли башлыйлармы? Буларның һәммәсе дә миңа теге әкияттәге картның мазлум кеше улы белән үзенең язмышын шуңа баглаган патша кызын хәтеремә китерәләр иде. Чөнки чыбыркысы кулбашына асылынып йөргән, йыртык киемле, җыерчык йөзле, авыр карашлы әткәй карт белән ул халык телендә тасвир кылынган яшь, дәртле җанлы сурәтне ничек кенә көчләнсәм дә бергә китереп янәшә куеп булмый иде. Йыллар үтте. Йыллар үтте. Мин дә чыбыркы өстерәп, сыйыр артыннан йөгерерлек яшькә җиттем. Шуның белән инде бик нык картайып барган атама булышлык кылырга, аның белән көтүгә йөри башларга вакыт килде. Моңардан курыкмадым. Беренче көнне бик кызыксынып каршы алдым. Аякта чабата, билеңдә, муйныңда җеп белән тагылган икмәк капчыгы, кулда зур йылан шикелле бөтәрләнеп торган озын чыбыркы. Уңай урын туры китереп аны урап-урап бөтен яланны яңгыратырлык бер шартлатсаң, көтүдән читкәрәк чыгып барган усал сыерларның арка тиреләрен ярып алырлык бер төшерсәң, үзеңнең булдыклыгыңа горурланып китәсең. Шулар да иптәш малайларыңнан берәрсе күренсә, башың тагы күтәрелә. Ләкин бу закка бармады. Берничә сәгать үтү белән минем иртәнге горур шатлыгым эштән чыгып аруга, хәлдән таюга алмашынды. Гәрәй картның берсеннән-берсе явыз эш сыйыры бар. Буларны Ходай безнең газаплар өчен генә яраткан күрәсең. Син икенче маллар артыннан китеп бик аз гына күздән югалдыңмы, алар хәзер иген ягына карап чаба башлыйлар. Тән ватылган, үзеңдә өстеңнән тау белән бастырып куйгандай авырлык хис итәсең. Күз ачылмый.
Көчләп ашсаң куәтле йокы аны йомып, үзенә алып китеп бара. Тел башланган сүзне бетерә алмый туктый. Зиһенең онытыла, ниндидер көч сине каядыр тарта, ихтыярыңнан башка каядыр алып китә. Ләкин аңа бирелергә мөмкин түгел иде инде. Ул арада әткәйдә килеп дәшә, ничек кенә булса да торырга кирәк. Ләкин актык көчең белән уянырга тырышасың. Суланган йоннан тигәнәкне тартып алгандай бер газап белән куәтле йокыдан үзеңне суырып аласың да ава түнә ишек төбенә барасың. Йоклый-йоклый чабатаңны бәйлисең, күзләреңне тырный-тырный капчыгыңны муеныңа киясең дә озын чыбыркыңны өстерәп акрын авыр атлап урамга чыгасың. Адәм башы ниләр күрми, ниләргә күнекми. Акрын-акрын мин дә көтүче малай булып киләм. Инде элекке кебек артмый да. Гәрәй картның явыз сыерлары да илгәрге кебек чабалмыйлар. Бер көн шулай гадәтләренчә иген ягына карый башлаганнарын күргәч, үзләрен түбәнеч көтүчесе Вилдан белән икәүләп таш арасына кысып тоттык та арт аякларындагы нечкә сеңгерләрен кыл белән изеп кирелек кат итеп урап бәйләдек. Шуннан соң ни күрсәң, сыерларыбыз бөтенләй тафиҡа ултырдылар. Әтинең картлыгы җиңә башлады ахыры. Ул элек үзенең сәламәтлеге, ныклыгы хакында Ходаем саклады, бу көнгәчә башым авырып бер сәгать эшемнән калганым юк дидер иде. Ләкин бу ел көзгә таба мин аңарда бераз йомшару әсәре күрә башладым. Берничә көн бик арып торам, бүген әллә ник аякларым талды дип куйды. Тагы бер аратына үтү белән төннәрдә аның ыңгырашканы, иртән уф алла билем, аркам дип сыкранган ишетелә торган булды. Шул йомшаруның башлануына бер ай дигәндә картның чыбыркы тотып сыер артыннан йөгерерлек чамасы бөтенләй бетте. Ул искиткеч тиз ябыкты. Шул аз арада аның зур күзләре төпкә батып, хәлсез карый башладылар. Яңак итләре батып, битенең эре-эре сөякләре калкып чыктылар. Көтү минем үземә калды. Әткәйнең мәшәкатьлесе дә юк. Мин ялгызында бик шәп йөртә алам инде. Кич кайткан сайын әткәй мине үз яна сәкегә утырта да, хәлсез күзләре белән миңа карап, акрын тавыш белән, ни хәл, бик арымадыңмы дип сорый. Мин юк дим, бик яхшы көттем дим, әтинен тынычландырырга тырышам. Ул ухылдап, бик эчтән сулыш ала. Ябык һәм эре сөякле кулы белән минем аркамнан сыйпый да, ай балам, бик яшьсең әле, белмим шул, ничек дип куя. Халкы кадалсын, көтүе дә барлык сыерлары белән чәнчелеп китсен иде. Тик менә әтинең күз карашлары әллә ничек бик куркындыра шул. Бер көн кич кайтып, ишектән керү белән әтинең ыңгырашканын ишеткәч, йөрәгем шу итеп китте. Атылып янына бардым. Ул сәке буена сузылып яткан, эре сөякле кулы бер якка салынган иде. Өйнең ярым караңгысы эчендә аның күз карашлары миңа шул дәрәҗәдә куркыныч тоелды ки, мин үземне үзем белмичә сикереп менеп, әтинең муеныннан кочакладым да, син терекме, әткәй? Әткәй дип акырып елый башладым. Әти мине юатты. Үзенең авыруы җиңел икәнен, тиздән терелеп йөрәячәген бер-ике сүздә аңлатты. Мин дә елавымнан туктадым. Безнең әткәй бик талымсыз кеше. Ни туры кисә шуны ашый, нәрсә ашаса шуның белән тук була иде. Ә хәзер алай түгел.
Каты нәрсә аның тамагыннан үтми. Чәйгә сөт кирәк, җылы шулпа да кирәксенә. Ләкин мин буларны кайдан алыйм? Аш пешерергә казаны да, аңа салып пешерергә ите фәләне дә юк. Булса да барыбер мин аны пешерә белмәс идем. Рәхмәт тирсен, тик ара-тирә Гайни карчык кечкенә кызы артыннан үзенең калган шулпаларын җибәрткәли. Шул көннәрдә әтинең кәефе бераз төзәлгән дә кебек булып китә. Бер көн әти бик авырайды. Берничә мәртәбә теленнән дә язды. Мин көтүгә чыкмадым. Икенче көн бераз яхшыланса да, кичәге хәл тагы булыр дип куркып, мин тагы көтүгә бармадым. Җәй уртасында көтүчесез калу халыкка бер дә ошамаган ахыры. Атаң янында башка кеше торыр, син көтүгә бар диделәр. Мин усал тел белән җавап кайтардым. Бу нинди халык? Буларның җаннары бармы, юкмы? Атаң ыңгырашып телдән калып үләргә ятсын. Син имеш, аны ташлап калыр да Гәрәй байның сыерлары артыннан йөре. Мал хуҗаларының артык кәефе калганга, күп киңәшеп нитеп тормыйчы безнең исәпкә яллап, икенче берәүне көтүгә чыгарганнар. Шулкынып кадалып китсеннәр. Сыерларының муены асларына килсен. Берне түгел, меңне яллагыз. Мин әткәйне ташлап китәр хәлем юк. Халык бик сүгенә башлаган. Бер әле генә түгел, булар һәр кайчан миңа кырын карыйлар, мине яратмыйлар. Бер вакыт Кәрим бай үзе ашый алмаган чирек йомырканы миңа биргән иде, мин иснәп карадым да, фу, тынчып беткән икән бу дип, эткә ташладым. Икенче бер вакыт Сафи карт йыртылып эштән чыккан зур чалма бүреген миңа бүләк итмәкче булгач, бу казыясын нишләтим мин дип, үзе алындык бер хәерче картка ыргыткан идем. Шундый эшләремнән авылда минем хакымда ярлы тәкәббер дигән сүз китте. Әтинең юашлыгын, сүз тыңлаучылыгын, каршы тел әйтмәвен мактап сөйли башласалар, шуңа ялгап мине яманлыйлар. Яхшыдан яман туган. Күзләрендә әллә инде бер кирелек бар бу этнең диләр иде. Әти авырып аны карау өчен миндә көтүдән кала башлагач, әтинең хәлен белергә дигән булып кергәли башладылар. Ләкин әтигә ярдәм итү, аны юатудан бигрәк кергән берсе мине каһәрләп чыга иде. Бер көнне Сафи карт керде дә, ярлы тәкәббер дип, яхшыдан яман туган дип, мине әти алдында әрли башлады. Нишләмәк кирәк? Каршы сугышырга көч юк. Тырнаша тешләшә башласаң, әтине борчу була. Ләкин тыңлап торырга җан түзми. Әтине үтерделәр. Инде мине тереләй ашамакчылар дип, акырып елап җибәрдем. Бар көчем белән ишекне шакылдатып ябып, чыгып киттем. Көн буе ялгызым, теге элек үзебез торган тирмәндә, таулар, чыкырлар арасында йөреп, кичегә кайтсам, анда һич кем юк, һич нәрсә юк. Ватып кәсә белән тишек чәйнекләргә шакланып киткәннәр. Мин аптырап елап торганда, Гайны карчык килде дә ишекне ябарга азаплана башлады. Үзе авыз эченнән нидер мыгырдый, сукрана. Кадерен белмәдең бар, хәер сорашып йөр инде. Атаңны илгә чиратка салдылар ди. Карчыкның ачулы йөзе, тәхкыйр белән тулган тавышы булай да җанымны бик әрнеткән иде. Соңгы сүзләрен ишеткәч, аптырап ката калдым. Атаң үлде дисә җиңелрәк булыр иде. Бу чаклы хурландырмаячак иде. Илгә чиратка салдылар дигәч, йөрәгемдәге кан башыма капланды. Хурлануымнан башымны кая куярга җир тапмадым. Ни әйтергә белмәдем. Чиратка салганнар. Чиратка салганнар. Бүген Фәхри байда, иртәгә Вәли картта, аннан соң Гали картта. Шулай бер тамагын туйдырыр,
bir жылы пышмак табар өчен көн сайын бер ишектән икенче ишеккә йөрер микән ни бишара? Карчык тагы нидер әйтмәкче иде, тыңламадым. Беләсем, тыңлыйсым килмәде. Шуның артыннан ниләр булганын ачык хәтерлый алмыйм. Тик караңгы төндә авыл күпереннән чыгып йөгерүем, олаучыларга очравым, алар белән адашып бер кибән төбендә кунуыбыз, алда бер чиркәүнеңме, мәчет манарасыныңмы ялтырауы, ничектер рус зиратына барып кереп шунда тәреләр, кабер ташлары арасында чыгарга юл тапмый адашып йөрүем, ачлыктан бик артык хәлсезләнүем, аптырап хәлсезләнеп бер баганага сөялеп торуым, күземә ниндидер кан күренүе, шунардан куркуым әле дә төштә кебек кенә исемдә тора. Ләкин ачык белмим, бу төш идеме, өн идеме? Ушыма килеп күземне ачып җибәрсәм, үземне ап-ак яп-якты өй эчендә күреп аптырап калдым. Бер стәлдә ак киемнәрдә ятам. Барсы да ак киенгән ирләр, хатыннар мине чолгап алганнар. Фәрештә төсле күренгән шул ак киемләр эченнән көләч йөзле, үтә кара кашлы, гаҗәеп мөлаем бер ханым үзенең йомшак куллары белән мине ярым кочаклап утыртты да: "Курыкма, авыр көннәрең үтте инде синең. Әйт әле, синең исемең ничек?" диде. Мин җавап бирмәдем. Аптырап йотылып ханымның матур йөзенә, кара күзләренә текәлеп карап каттым. Мин икенче бүлмәгә алып чыктылар. Анда да һәммә нәрсә ак, пак иде. Барсы да ак нәрсәләр ябынып, ак йөзле хәлсез кешеләр яталар иде. Теге ханым тагы минем исемемне сорады. Бер сүз белән җавап бирдем. Тагы ниләрдер сораша башлаган иде. Күкрәгем чатнап китте. Ачуым килде. Хатынга җавап бирмәдем. Монда ничек килеп керүемне, әтинең кайдалыгын сорарга уйласам да, телем бармады. Ирнемне тешләп караватка сузылдым. Җаным никтерәрме иде. Сорашсаң, әллә инде бер хәл туар кебек булды. Чөнки һич кемгә ышанмыйм. Чөнки бөтен дөньяда мине үз итеп иркәләүче һич кем юк. Һәммәсе миннән көләргә хәзер торалар. Мине хурландыру һәммә кешегә кызыклыдыр, хозурдыр кебек тоела. Күземә яшь килде. Шуны Марҗа апага күрсәтмәс өчен икенче ягыма әйләнеп яттым. Әти күз алдыма килде. Бик картайган, авырайган, күзләре кайгы белән карый. Аның артыннан бөтен дөнья әйләнә башлады. Тирмәннәр, биек таулар, шаулап аккан елга, авыл көтүләр, юлдагы чиркәү, рус зираты, андагы таш тәреләр, менә хәзерге ак бина. Әти хакында озак уйладым. Ул бишара хәзер ничек яши икән? Әлдә чиратта микән? Әлдә идәнигә йөреп гомерен уздыра микән? Бүгенге чират кемдә икән? Ярый, әдәм рәтле бер кешедә булса, илдә кемнәр юк дисең. Ләкин үземнең хәзерге көннәрем бөтенләй башкача ага. Тирә-ягымны бөтенләй икенче нәрсәләр чолгап алган иде. Менә нинди әйбәт ак бина. Көндезге кояш вакытында аның эче җылы, йомшак нур белән тула. Әнә агарган сакаллы, көмеш чәчле, олылыклы зур доктор. Ул нинди рәхимле, нинди түбәнчелекле. Аны күргән саен күңелем йомшара. Күкрәгенә ятып йомшак ак сакалларына битемне сыйписым килә.
әнә фәрештә кебек ак киемле, ак йөзле кызлар. Ходаем, булар кайда туган, кайда үскән икән? Бездә нигә буларның берсе дә булмаган икән? Булар арасында теге зур кара күзле кыз, әлеге минем исемемне язып алган ягымлы матур ханым. Бу бит әдәм түгелдер, фәрештәдер. Фәрештәнең дә иң улысы, Аллага иң якыны булгандыр. Аның алсу ак йөзе, зифа буе, тәнен йомшак кына кочаклап урап алган ак киеме, бөтен дөньяга сиеп, иркәләп карый торган зур матур кара күзе, шат кына елмаюы, матур елмаеп сөеп, иркәләп карап, матур тавыш белән ниндидер матур әйберләр турында сөйләве. Ходаем, буларны кайда үстердең? Акшам вакыты иде. Башка җирләрдә утлар кабынды. Минем бүлмәм ярым караңгы. Теге минем исемемне язып алган фәрештә, матур зур кара күзле ханым, гадәтенчә акрын гына аякларын җиргә тидерми йөргән кебек, минем бүлмәмә керде. Култык астына истелек үлчәвен куйды да, матур күзләре белән миңа бик озак карап торды. Соңра баш астындагы мендәремне бераз ипләргә теләп, йөземә таба иелде дә, маңгаемнан үбеп алды. Шул минутта үзе юк булды. Аннан соң якын арада ул миңа күп кермәде. Керсә дә астыра, әллә инде бер караш белән текәләп күзләремә карап тора да, маңгай чәчемне төзәтеп, акрын гына чыгып китә иде. Мөгамәләсе бик артык ягымлы. Сүзләре йөрәгемдәге барлык әрнүләрне бетерә. Йомшак кечкенә аппак мамык кебек куллары белән минем каты чәчләрен сыйпаган чагында, әйтерсең кудрәт кулы белән җанымны иркәлиләр. Шулай йомшак рәхәт була иде. Мин аны Сара дип атарга теләдем. Үзенә дә шулай дип дәшә идем. Ул башта аптыраган кебек булса да, ахырдан күнде. Мин тереләм инде ахыры. Доктор миңа һәр көн 2 мәртәбә бакчага чыгып утырырга рөхсәт итте. Беренче чыгуымда Сара мине култыклап озатты. Бираздан минем яныма килеп утырды. Әйтерсең, гомеремдә беренче мәртәбә язны күрәм. Кояш көлә, чәчәкләр елмая, табигать йөрәге яңа яшь хаят белән тибә. Bütün dünya миңа нур içində, чәчәк içində күренә. Сара байтак утырды. Үзенең матур тавыш белән дөньяның, табигатьнең, кешенең матурлыклары хакында сөйләде. Сүзләрен аңламадым, ләкин җаным киңәя, йөрәгемдәге авырлык үзеннән үзенә тарала. Кем белә? Бәлки әткәй мин уйлаганча ук начар яшәми торгандыр. Дөньяда яхшы кешеләр күп бит. Бәлки берәрсе картлыгына хөрмәт йөзеннән аны үз йортына алып, айрым почмак биреп, кадерләп асрый торгандыр. Бер көн доктор миңа бик начар хәбәр китерде. Син терелдең, инде хәзер сиңа чыгарга да ярый ди. Кая чыгыйм? Чыгып кая барыйм? Доктордан соң Сара килде. Ул шундый матур, шундый шат иде. Мин аны күргәч, акылымнан яза яздым. Ул акрын гына керде дә, минем караватыма утырып, башымнан сыйпады. Әллә нинди эчке йомшак, хәлсез тавыш белән: "Син чыгаралар, кайгырма, мин сине үземә алырмын", диде. Рәхмәт фәлән әйтмәдем, чөнки минем өчен бу бик артык табигый күренде. Минемчә, ул мине үзеннән ерак җибәрмәскә тиешле иде. Миңа күк йөзе ачылды. Аннан җир өстендә бер туктаусыз нур ага.
Әдәмнәр шул нурда йөзәләр, рәхәт гомер итәләр иде. Әткәйнең бәхетле яшәвендә бер дә шигем калмады. Шифаханәнең ак киемнәрен салгач, нәрсә киярмен дип аптырабрак торган чакта, Сара бер кочак нәрсә күтәреп килде. Бар да яңалар, матурлар, миңа чаклап кисеп тегелгән кебек тоелалар иде. Мин аптырый калдым. Киенә белми идем. Сара ярдәм итте. Күрәсең, алдан хәзерләнгән булгандыр. Чыктык да, яхшы арбага утырып шаулап, гөрләп торган шәһәрнең бер ягындарак бакчалы бер өйгә тукталдык. Мин куркам, каушыйм. Фәрештәнең канатына ябышканмын. Ул бик аз гына көлә. Шулай бер бүлмәгә кердек. Өнме, төшме белмим. Мондый матур пак зиннәтле бүлмәләрне мин әкияттә генә күргәнмен. Мин шунда тора башладым. Сара һәр көн килә иде. Мин Камил тазарып җиткәч, ул мине укыта башлады. Ләкин мин китаптан бигрәк аның күзләренә карый идем. Күп тырыштырды. Күп төрле юллар белән мине кызыктырып бакты, үпкәләде, ачуланды. Ләкин артык зур нәтиҗә чыга алмады. Көннәрдән бер көн Сара белән шәһәрнең уртасына тирә-як бакчалар белән әйләндерелгән зур бер сарайга бардык. Бик ак баскычлардан менеп, ак баганаларны үтеп, зур бер залга кергәч, бөтенләй хайран булдым. Залның диварлары сүрәтләр белән тулы. Шаулап, дулкынланып торган диңгезләр, гаҗип зур агачлар, күзеңә керердәй булып торган кешеләр, әйтерсең тере кешене рамка эченә кертеп утыртканнар. Матур хатыннар, әкияттә ишеткән тимер киемле зур баһадирлар. Сөйләп бетерерлек түгел шундый матурлык, шундый кызыклы, хикмәтле. Гомеремдә беренче күрүем булганга йөрәгем гадәттән тыш дулкынлана, җаным атылып бара. Минем бу ашкынуыма Сараның кәефе бик килде ахыры. Култыгымнан алды да бер китаптан карап, тәртип буенча миңа күрсәтә, аңлата башлады. Залда бездән башка да байтак кешеләр бар иде. Һәммәсе бик сабыр, бик уйлы күренәләр. Бер рәсемгә озак-озак карыйлар да бер-берсе белән акрын гына сөйләшеп алалар. Яңадан карарга тотыналар. Сара һәр көн диярлек мине монда алып килә торган булды. Өйгә кайткач, шунда күргәннәр буенча миңа күп нәрсә сөйли иде. Без ак баскычлы, ак баганалы матур сарайга йөрүдә дәвам иттек. Арада минем хушымны алган, акылымны югалткан рәсемнәрдән бигрәк тә икесе булды. Бер карт, бер култыгына берничә агач кыстырып, тар гына басмадан су аша чыгып бара. Башы ялангач, аягында чабата, үзе күлмәкчән генә. Шуны күргән саен атам исемә төшә. Карыйм да шул дәрәҗәгә җитәм, әткәйгә шул дәрәҗәдә шатам ки, хушымнан язып әткәй синме дип кычкырып кочаклаудан үземне чаклап калам. Шул вакыт аны артык сагынам. Аның мине гафу итмәве, халык арасында таралган сүзләр сәбәбеннән мине күрергә теләмәве, мине кабул итмәве, миңа үзе өчен һичбер эш эшләргә ирек бирмәве йөрәгемне әрнетеп күз алдымнан кичәләр. Анардан ерак түгел хәзрәте Айса тора. Олы диңгез, шуның уң ягыннан зур таулар күккә күтәрелеп киткән, тын рәхәт бер төн. Диңгездән тулы ай күтәрелеп килә, дөньяда бер их дигәндә тавыш юк. Шул вакыт хәзрәте Айса таяк таянып тау эченнән чыга да, зур бер ташка утырып, айга карап уйга бата. Аның аяклары ялангач,
Өстендә тубыкларына чаклы төшкән озын җөббә, үзе яланбаш. Ефәк кебек йомшак чәчләре ике кулларыннан дулкынланып төшеп торалар. Йөзе артык җитди, күзләре тирән уй белән каядыр юнәлгәннәр. Аның хакында ни әйтергә белмәсәм дә, сәгатьләр буенча тукталып карый идем. Бер вакыт Сарадан ул нәрсә үле икән дип сораган идем. Фәрештәм җанланып, канатланып китте. Минем сорауларым аңа күп вакыт шулай тәэсир итәләр иде. Култыгымнан алды да, нур сибелеп торган күзләре белән элек Гайсага, аннан соң миңа карап, ул бәхетсез адәм балаларының рәхәте, сәгадәте хакында уйлый, диде. Күп еллар үтте. Күп еллар үтте. Без инде Сара белән тора башладык. Ул хәзер Гайса алдында элекке кебек тезләнми. Аның фәкыйрьләр хакында уйлавында элекке кебек дәртләнеп сөйләми. Гаилә мәшәкате, балалар тәрбиясе, минем эшләремдә ярдәмче булу, аның уе хәзер күбрәк менә шул тирәдә әйләнә. Мин дә күп үзгәрдем. Ләкин җаным сызлаган, йөрәгемне каты әрнү баскан сәгатьләрдә мин ихтиярсыз шул биек сарайга, дахи хыяллардан туган хикмәтле матур галәмгә кереп югала идем. Авыр борчулар вакытында шунда барып, рухым белән ял итә идем. Ничә генә барсам да, басмадагы карт белән айлы кичәдә диңгез буенда ялгыз утырган Гайса мине үзенә тарта. Сәгатьләрчә уйга чумдыра иде. Карт миңа төрле вакытта төрлечә күренә. Бер карасам, ул бөтенләй минем әткәй булып чыга. Куллары бөтен гомеренчә каты хезмәттә булу сәбәбеннән катып, сөялләнеп, кайышланып беткән. Аркасына аныкы кебек бөкрәйгән. Маңгайдагы тирән җыерчыклар бөтенләе белән безнең әтинекне алып куйган. Күз карашы да аныкы шикелле үк авыр, басынкы, җафалы. Кайбер чакта нидәндер кинәт үзгәрә, әтигә аз гына да ошамаган бер рус картына әйләнә. Гайса алдына килсәм, Сараның әйткән сүзләре һәр вакыт исемә төшә. Ул бәхетсез адәмнең рәхәте, сәгадәте хакында уйлый. Ул фәкыйрьләрне бик сөйгән. Сөйлә, Гайса. Син адәмнәрнең бәхетсезлеге, аларны рәхәтлеккә чыгару турында күп уйладың. Әйт, нинди фикергә, нинди нәтиҗәгә килдең? Кан түгү бетәчәкме? Милләте, дине башка булганлыгы өчен дошманлашуларның бер чиге булачакмы? Әйт. Буларга ирешүдә син күп уйлавыңның нәтиҗәсендә нинди юлны кыскарак таптың? Бер көнне шундый уйлар белән газапланып йөргәндә, кинәт йөрәгем шу итеп китте. Аңа нәрсә беләндер чәнештеләр. Нидер булды? Ниндидер бер сизенү туды. Ашыгып өйгә кайттым. Сара каршы чыкты. Аның йөзендә үлем аклыгы, күзләрендә тирән бер гаҗәпләнү, иренчетләре әллә нинди бер хафа белән җыерылганнар. Ул 10 еллык картайган. Мин ашыгып аның кулларыннан алдым. Әйт, ни булды? Балаларыбыз исәндер бит? Ул миңа моңарчы таныш булмаган истерияли бер тавыш белән: балалар исән, ләкин әти вафат диде. Моңа минем артык исем китмәде. Нишләмәк кирәк? Дөньясы шулай кырылган инде. Адәм туа, үсә, тормышның дулкыннары белән каядыр бармак булып сугыша, көрәшә дә бер вакыт үлә. Бу тимер канун. Моңардан һичкем котыла алмый.
Шулай дип хатырымны юатырга тырыштым. Ләкин бу башта гына шулай булды. Тәфсилен ишеткәч, мин башымны ташкарып акылдан шашарлык хәлгә килдем. Бишара карт, бишара ата. 70 ел туктаусыз эшләде. 70 еллык авыр хезмәт соңында көче бетеп урамга ташланды. Өйдән нигә чиратка йөреп гомер үткәрергә мәҗбүр булды. Билендә капчык, кулында озын чыбыркы, гомер юлыңны шуның белән үттең. Берәүнең мал өендә сәке астында, бузаулар арасында актык сулышыңны алдың. Безнең үй авыр матәмгә әйләнде. Сара миннән артык истирап чигәйде. Мин дә тиз ойный алмадым. Күптән язылып та, инде бетерәм дип дәртләнеп эшләгән әсәрем әткәйнең үлүеннән соң бөтен мәгънәсен югалтты. Нәрсәгә? Кем өчен? Башкалар кешеннән файдаланып яшәүчеләр, аштан соң хәл алганда эш пошканнан, күңелсезлектән вакытны ничек үткәрергә белмәгәннән, кулына китаплар алучылар өчен. Сара әткәйнең үлүеннән бигрәк минем өчен хафалана башлады. Мин ахры курку төшерәмдер. Ул мине ялгыз җибәрми. Өйдә янымнан китмәскә, юк бар белән ишгал итәргә тырыша. Акылдан шашмаганмын, анысын беләм. Ләкин бөтен тарих буенча ясалып, төзелеп килгән һәммә юллар үзләренең бәһасен югалттылар. Башында йыртык бүрек, өстендә сәләмә кием, билендә җеп, аягында тузган чабата, аркасында капчык, кулында озын чыбыркы улдыгы хәлдә, озын таягына таянган да, батып барган кояшка карап, авыр, тирән уйга баткан. Теле сөйләми. Ләкин аның бөтен торышы дөнья шундый матур. Без ник булай бәхетсезсең, Ходаем ди. Шул торышы 70 ел гомерне шул сыйфат белән үткәргәннән соң, бузау абзарында пычракта аунап яткан җансыз гәүдәсе, Алланың барлык илчеләрен, мәдәни инсаниятның барлык көтүчеләрен җавапка чакыра иде. Ләкин моңа кем җавап бирә алачак? Сез атаклы язучы Галимҗан Ибраһимовның «Көтүчеләр» дигән әсәре буенча эшләнгән радиокомпозиция тыңладыгыз. Әсәр күренекле артистларыбыз Вера Минкина белән Шәүкәт Биктимер укуында яңгырады. Әдәби тапшыруыбыз шушының белән тәмам.